Ислам динендә гыйлем алуга бик зур урын бирелә. Моны Коръәннең беренче ингән аяты да күрсәтә. Аллаһы Тәгалә әйтә: "Бөтен нәрсәне барлыкка китергән Раббың исеме белән ука." Бу аят иң беренче чиратта Коръәнне һәм башка дини гыйлемнәрне өйрәнергә әмер бирә. Шулай ук әлеге әмергә файдалы дөньяви гыйлемнәрне өйрәнү дә керә. Аллаһы Тәгалә әйтә: "Гыйлемнең фазилатын күрсәтүче башка аятта бар. Әйт, белүчеләр белән белмәүчеләр бер тигезме?" Юк, әлбәттә бер тигез түгел. Моның шулай булуын бары тик акыл ияләре генә белә. Кешеләрнең күбесе дөньяви белемнәрне өйрәнә, мәктәптә, университетта укый, ләкин дини гыйлемнәрне өйрәнүгә бик үк игътибар итми. Чынлыкта Аллаһ каршында иң хәерле гыйлем Коръән һәм Ислам дине белән бәйле булган гыйлемнәр, чөнки алар адәм баласын гөнаһлардан саклый, иман күтәрә, әхлагын яхшырта, җәмгыятьне яхшы якка үзгәртә. Кеше ул гыйлемнәр аркылы Аллаһның барлыгын, берлеген таный һәм дөнья тормышының максатын аңлап яши. Республикабызда дини белем алу өчен мәдрәсәләр шактый. Бүген без бик борынгы, бай тарихлы Мөхәммәдия мәдрәсәсендә. Ин беренче агач бина күтәреп, шунда улы, шушы Али мәчетенең имамы дәресләрен алып барсын дип салган иде. Әлбәттә, аннары ул янды, аннары 2 этаж, аннары 3 этаж. Ягъни менә бу, әгәр дә монда карасагыз, бу иң тарихлы җир, иң тарихлы урын. Мөхәммәдия мәдрәсәсе Россиянең иң борынгы ислам уку йортларының берсе. 1882 елда күренекле дин эшлеклесе, мәгърифәтче Галимҗан Барудиның әтисе Мөхәммәдҗан бер катлы таш бинага нигез сала. Мөхәммәдия мәдрәсәсе Баруди тырышлыгы белән татарлар арасында гына түгел, күп кенә төрки халыклар арасында да таныла. Баштарак уку бинасы бер катлы, озынлыгы 16 метр, киңлеге 8 метрлы булган. Монда укырга теләүчеләр шул кадәр күп булган ки, 1885 елда икенче каты өстәп төзеттерелә. 1886 елда сәүдәгәр Үтәмешев өченчесендә кордыра. Шушында, мәсәлән, Галиаскар Камал укыган, һәм башка данлыклы, без әйтәбез, безнең шәкертләребез данлыклы хәзрәтләр укыган, Аллаһның рәхмәте белән. Менә хәзер яңадан шушы мәдрәсә эшли. Әлбәттә, ул Совет чорында ябылган иде. Совет чорыннан соң 93 елда яңадан шушы бинаны кире бирделәр. Һәм ул бәләкәй булгач, бездә 1000нән артык шәкерт укый. Мәсәлән, әгәр дә шушы очный дип әйтик, 250 бала укыса, бездә читтән торып, мәсәлән, кичке бүлектә 500дән артык бала олылар укыйлар, Аллаһның рәхмәте белән. Шул уңайыннан безнең мөдиребез, безнең директорыбыз, безнең Камил хәзрәт мөфтиебез, ул сөйләшә, сорый һәм быел менә шушы биналарны безгә зурайтып бүләк иттеләр. Мәдрәсә ачылганда башка уку йортларыннан бер нәрсәсе белән дә аерылмаган. Бары тик Баруди инициативасы белән гарәп теле, дин белеме кертелгән. 1891 елда математика, география, табигать белеме кебек дөньяви фәннәр укытылган. Мондый дисциплиналарны арттыру ихтыяҗы да булган. Тәҗрибәле укытучылар да кирәк булган. 1907 елның 2 маенда педагогик курслар ачылган. 1909 елда Мөхәммәдиягә янда торган бер катлы Сәгыйть мәдрәсәсе дә кушыла. Уку йорты күп баскычлы мәдрәсәгә әверелә. Монда 12 ел укыйлар. 1913 елдан 14 ел. Безнең шәкертләребез, мәсәлән, кемдер 3 ел укый, кемдер 5 ел укый, һәм кайсы мәчетне, кайсы укытучыны карамасаң, күбесе Мөхәммәдия мәдрәсәсен бетергән шәкертләребез. Күрәсе әле строительләр йөри, әле эшләр бетмәгән. Иншалла шушы көннәрдә безгә тапшырырлар дип өметләнәбез һәм шунда яңадан шушы Галимҗан хәзрәт Баруди вакытларында шикелле дәресләр тагын күбәеп, зурлап китәр. 2020 елда бинада төзекләндерү, реставрация эшләре башланып китә. Фундаменттан алып түбәгә кадәр барысы да яңартып корылган. Тәрәзә рамнары, ишекләр алмаштырылган, уку корпусы тулысынча яңа җиһазлар, компьютер, махсус укыту техникасы һәм бүлмәләрне җилләтү системасы белән җиһазландырылган. Яңа тулай торак төзелә. Бирдә кызлар яшәячәк. Шундый бүлмәләр безнең. Шунда утлар кабызып, нитеп, менә шунда 3 бала яшәр, ала бирсә шкафлары, Бирдә кызлар яши инде, димәк. Әйе, ала бирсә. Шундай матур шкафлар, алар өчен һәр берсенә ут айрым, нитеп укысыннар, тырышсыннар. Бу тулай торакта ничә бала, ничә кыз бала яшәячәк инде? Алла бирсә, гомумән 54 бала монда булачак һәм иншалла сыймасалар, аннары тагын уйларбыз. Алар күп вакытларын биредә үткәрәләр. Көндезге якта укыйлар бит. Алар көндез укыйлар, аннары шушы дәресләрдән соң монда кайтып, мәсәлән, дәресләрен ясап, өйрәнеп, Коръәннәрне укыйлар. Аллаһның рәхмәте белән менә шушы безнең галимнәребезнең сүзләре, мәсәлән, Мәрҗани хәзрәтләребез 3 әйбер диндә юк.
Әмма алар динне саклый. Милли тел, милли кием, милли гореф-гадәт. Менә алар хәзер безгә бик кирәк һәм без иншалла ничек мәрҗәниләр әйткән, ничек галимҗан хәзрәтләр әйткән, шушы элекке булган дәртен, татарлыгын күтәрергә һәм дәвам итәргә булсын иде. Һәр бүлмәдә 3 кеше яши. Бирдә дәрестән соң ял итеп алырга, тыныч кына дәрес өйрәнергә барлык мөмкинлекләр дә бар. Мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен аерым бүлмәләр. Менә шундый специфик, ягъни мөмкинлекләр шикләнгән кешеләрнең эчендә шундый бүлмәләребез бар. Рәхим итегез. Менә алар өчен аерым бәдрәфләр, душлары һәм бер бүлмәле менә аларның квартира дип әйтик, монда шул бер бала яшәячәк, бер кеше яшәячәк. Мөхәммәдия студентлары электән үк активлыгы белән аерылып торган. 1906 елда мәдрәсәнең үз һөнәри театры да булган. Мөхәммәдия, телескоп, Манзаратул галәм газеталары чыккан. Хәзерге вакытта да студентлар тик утырмый, дәрестән соң бассейн, спортзалларга, олимпиадаларга йөри. Менә монда үзләре дәресләр әзерлиләр һәм иншалла дәрестән тыш алар менә кул белән ясаулар, пешерүләр, төрле менә мәсәлән волейболга йөриләр, бассейнга йөриләр. Үзебезчә, хәтта үзебезчә кызлардан сорыйбыз, тагын нәрсә телисез? Бездән менә мәдрәсә өчен теге безнең шәкертләребез бөтен яктан уңган булсын өчен бездән тагын нәрсә кирәк. Чувашия Республикасы Шыгырдан авылында туып үскән Салават Алиев бүген инде 3нче курс студенты. Дини гыйлем алу теләге балачактан ук булган. 3 яшьтән Коръән аятләре өйрәнә башлаган. Соңрак намазны үзләштергән. Быел туган якларына кайтып җәйге практикасында туган авылының мәчетендә узган. Киләчәгендә ислам диненә хезмәт итүгә багышламакчы. Иншалла, Аллаһ Тәгалә курса, мин ят илгә барып Коръәнне тулысынча әйтеп уларга дип ниятем бар. И аннары Коръәнне ятлагачтан соң мин төрле ислам фәннәрен өйрәнергә ниятем бар. Без үзебез бөтенебез спорт белән шөгыльләнәбез. Чөнки спорт ул Пәйгамбәргә саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәте. И безнең һәр атна сайын бассейн бар. Һәр атна сайын спортзалга йөрибез, баскетбол, футбол, волейбол уйнап. Бирдә укучы Гөлназ Хәдиеваның да максаты ислам диненә хезмәт итү. Дини гыйлем алу белән генә шикләнмичә, дөньяви белемне дә үзләштереп, киләчәктә мөгаллимлек итү. Әти белән әнием беренче мәдрәсәм иде. Алар күбрәк өйрәттеләр инде. Мәчетләргә йөри идем, ләкин мәчеттә аның хәтле күп бирмиделәр. Әни белән әти биргәнгә карата инде. Мәдрәсәгә килгәндә инде теләгем бар иде. Аннан килгән укытучылар безне укыттылар. Теге летний курсы дигән әрбир бар иде бездә. Шунда йөри идек. Аларга карап инде хисләнеп бездә барасыбыз килде инде Мөхәммәдиягә, менә минем курсташым. Һәм дә мин шулай килдек мәдрәсәгә. Безнең основной база бар иде. Аллаһка шөкер, безне инде приняли, шундай шатланып, Шыгырданнан килгәннәр дип инде безгә хәтле абыйлар укыды монда. Вот шулай беренче курска килдек. Бик нык итеп инде монда гарәп теле өйрәтәләр. Прям бик Коръәнне аңлар өчен. Аннан соң татар телләре бар иде. Татар теле бар иде. Татар телен шулай мишәр теленнән татар теленә күчергә туры килде инде. Киләчәктә Алла бирсә педагогический бетереп университетны мәдрәсәгә калырга инде иншалла. Укытырга. Бу бик зур нәрсә булыр иде минем өчен. Бүгенге көндә мәдрәсәдә 1000нән артык шәкерт дини гыйлем үзләштерә. Укырга республикабыздан гына түгел, чит төбәкләрдән дә киләләр. Укудан соң да тик утырмыйлар. Кемдер спорт, кемдер кул эшләре, кайсылары төрле конференция, олимпиадаларда көчләрен сыный. Һәрбер класста баш шәкерт бар, кем карый тәртипләрен безнең әлбәттә ул рухландыру, нитү ул тиешле, чөнки шайтан ләгънәтуллаһ алейһи укымасыннар дип тырыша. Мәсәлән, бер хикаят шикелле сөйләнә мәдрәсәдә ди, элек бәлки бездә Мөхәммәдия мәдрәсәсендә ураза бара, һәм бер шәкерт бик ач булган, шәм белән күкәйне теге пешерергә тырыша.
bir укытучы аны күргәч, син ни эшлисең ди, эй, хәзрәт, шайтан бутады дигәч, шайтан чыга да, мин ди шундый нәрсәне үзем дә белмидем, шулай ярый икән ди, шуңа күрә син миңа сылтама ди. Шайтан килә, вәсвәсә итә, укымасыннар дип тырыша, ләкин менә бездән, хәзрәтләрдән дәрт бирү, өйрәтү, күрсәтү, шуңа күрә бездә төрле программалар бар. Мәсәлән, кунакларны чакырабыз, кемнәр күрсәтә, ничек укырга кирәк. Менә теләк бар шул ук шәкертләргә вакыт мәсьәләсен өйрәтергә, исраф кылмасыннар дип, төрлечә шушы җанландыру шәкертләребезне алга таба алып бару әлбәттә. Татар халкының мәгърифәтчелек үсеше тарихын барлау һәм өйрәнү зур әһәмияткә ия. Мәктәп ачу, мәдрәсә тоту традицияләре гасырлар аша килгән. Мәктәп-мәдрәсәләр халкыбызның әдәби теле, әдәбияты, мәдәниятенә нигез салуда турыдан-туры йогынты ясаган. Татар егет һәм кызлары атаклы мәдрәсәләрнең бусагаларын атлап чыгып, дөнья күләм мәшһүр фән үзәкләренә барып кергәннәр. Аларда гыйлем туплап туган халкына, туган илләренә кайтып хезмәт иткәннәр. Бүгенге шәкертләр дә нәкъ шундый максатлар куеп эш итә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم مسلمان قردشلر Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең иң зур мөгъҗизасы булып Коръән китабы тора. Инде һәрбер пәйгамбәр дә үзләренең мөгъҗизалары белән килгәннәр. Мәсәлән, Муса алейхиссалам сихерчеләргә каршы көрәшер өчен Аллаһ Тәгалә аңа инде шушы сихерләргә карата булган көч мөгъҗизасы биргән. Гайса алейхиссалам вакытында табибчылык, медицина бик алга киткән була. Һәм Гайса алейхиссалам үлгәннәрне терелтеп, ауруларны терелтеп мөгъҗиза күрсәтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткәнебезчә мөгъҗизасы булып Коръән китабы тора. Коръән китабы нәрсә соң ул дигәндә, ул иң беренче чиратта гыйлем, белем. Менә бүген шушы белем турында, гыйлем турында сөйләшеп алыйк әле. Хәзерге замананы белем, гыйлем заманасы дип әйтергә мөмкин. Чөнки технологик прогресс булсын, ниндидер мәдәни прогресс булсын, алар бөтенесе белемгә, гыйлемгә нигезләнгәннәр. Һәм инде менә шушы белемнең өстендә торган кешеләр, белемгә тирәнтен кирип, аны өйрәнгән, белгән кешеләр бу дөньяда алга киткән кешеләр һәм дөньяның хуҗасы булып торалар. Менә беләбез ки, безгә чит илләрдән технология килә. Әгәр дә шушы технологияларны безгә бирмәсәләр, әлбәттә хәлләр авырая, без берничә дистә елга, бәлки 100 елга артка да китәргә мөмкинбез. Менә шуның өчен дә белем алу һәм белемне куллану динебездә, безнең ислам динендә беренче урында тора. Аллаһы Тәгаләгә дә без ышанабыз дибез. Ләкин Аллаһы Тәгаләгә ышану гына түгел, аны тану, белү кирәк. Моның өчен Аллаһы Тәгаләне өйрәнү кирәк. Күп кеше бит уйлап та карамый Аллаһы Тәгаләне өйрәнер өчен аерым бер гыйлем фәне бар икәнен, акыйда дигән. Алар уйлыйлар, Аллаһка ышанабыз, шуның белән бетте дип. Һәрбер дин фәнендә әлбәттә шулай ук өйрәнү таләп ителә. Кешенең күңеленә булай гына истән вахи буларак кына теге Аллаһы Тәгаләдән турыдан-туры гына килә торган әйбер түгел бу. Шулай ук инде дөньялыкта да, укый язарга да, математиканы, география, биологияларны да, шул ук ниндидер техник фәннәрне, физиканы да безгә өйрәнергә туры килә. Белеп тумыйбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Талабул илми фаридатун аля кулли муслим." Гыйлем алу һәрбер мөселман кешесенә фарыз ди. Ул гына түгел, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Бишектән алып ләхеткә кадәр гыйлем алыгыз" ди. Менә шулай итеп, мөселман кешесе гел гыйлемгә омтылырга тиеш. Үлгәнчегә кадәр, туганнан алып үлгәнчегә кадәр, 18-гә кадәр, 25-кә кадәр, 40-ка кадәр генә гыйлем алу дигән нәрсә юк безнең динебездә. Үлгәнчегә кадәр гыйлем алу дигән нәрсә бар. Һәм Аллаһы Тәгалә дә Коръәни Кәримне безгә биргән, ләкин Коръәни Кәримдә бөтен сорауларга җавап юк. Һәм Аллаһы Тәгалә әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим, фас'алу ахла зикри ин кунтум ла та'ламун." Әгәр дә белмәсәгез, берәр әйберне белгән кешедән сорагыз ди. Ягъни ипи пешерергә өйрәтмәгән Коръәни Кәримдә, машина ремонтларга өйрәтмәгән. Ләкин бу гыйлемнәрне кеше үзе өйрәнеп белеп, инде кешеләр башкаларга өйрәтә ала һәм Аллаһы Тәгалә дә шушы кешеләргә мөрәҗәгать иттерә. Барыгыз, сорагыз, өйрәнегез ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, динебездә
Белем дигән әйбер зур дәрәҗәдә. Дини белем булсын, дөньяви белем булсын. Ләкин файдасыз белем дигән нәрсә бар. Менә бүгенге көндә кешеләргә кирәкмәгән мәгълүмат белән башларын тутыралар. Кирәкмәгән хәбәр, кирәкмәгән мәгълүмат, тормышында кулланмый торган белемнәр бар. Кай вакытта YouTube'тан, интернеттан шуларны карап бик күп вакытыбызны алабыз. Әлбәттә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шуңа күрә әйткән: "Аллаһумма инни ас'алука гыльман нафи'ан" дигән, "Я Рабби, миңа файдалы гыйлем бир" дигән. "Ва аъуду бика мин гыльмин ла янфагу" һәм файдасыз гыйлемнән мине сакла дигән. Һәрбер гыйлемнең дә башында тора дини гыйлем. Әгәр дә син планеталарның ничек әйләнгәнен, ни тизлектә әйләнгәнен, кайсы якка әйләнгәннәрен белеп тә бу планетаны кем ясаганын белмәсәң, синең гыйлемең камил булмый. Шуңа күрә Ньютон да әйткән: "Әгәр дә бу җир йөзендә Аллаһы Тәгалә булмаса, бу кануннарны аңлатып булмас иде" дигән. Менә шуның өчен һәрбер гыйлемнең нигезендә Аллаһ Тәгалә ята. Һәм әгәр дә кеше дөрес гыйлем ала икән, ихлас гыйлем ала икән, дөрес юнәлештән бара икән, ул барыбер шушы әйберләрне барлыкка китергән, гыйлемне барлыкка китергән Аллаһы Тәгаләгә барып тоташа. Ә инде белемне, мөхтәрәм кардәшләр, алырга җиңел әйбер түгел. Кай вакытта тырышып алырга туры килә. Әйтәләр бит, белем алу ул энә белән кыю казу диләр. Шуңа күрә тырышырга, үзеңне кар вакытта мәҗбүр итәргә туры килә. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Вакыты җиткәч балаларыгызга белем бирегез" ди. Ягъни аларны калдырмагыз булай гына, үзләре теләсә нәрсә өйрәнсеннәр дими, ә белемне бирегез балаларыгызга ди. Димәк, балага шушы белемгә мәхәббәт, белемгә карата тырышлыкны без инде үзебез истәргә тиешбез, үзебез бирергә тиешбез. Һәм шул вакыттан ук, кичкенә чактан ук балага гыйлемнең нәрсә икәнен аңлатырга тиешбез. Әлбәттә, теләмәскә мөмкиннәр, әмма без мәҗбүр итәргә тиешбез. Чөнки алай булмаса, бала гыйлемсез кала. Шуңа күрә дәүләт тарафыннан да 9 класс белем мәҗбүри булып санала бездә. Әгәр дә балага бу гыйлемне бирмәсәң, ата-ананы мәҗбүр итәләр, инде җаваплылыкка тарталар. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, безнең динебездә Аллаһ субханаһу ва тәгалә безне гыйлемгә индәп тора. Ләкин шул ук вакытта, әйткәнебезчә, буталмас өчен, адашмас өчен, иң беренче чиратта үз өлкәсен белгән, тәҗрибәле, ихлас, ә инде идеаль рәвештә Аллаһы Тәгаләне таныган кешедән гыйлем алырга тырышырга кирәк. Чөнки гыйлем белән кешегә файда да китереп була, ләкин гыйлем белән кешегә зыян да китереп була. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бүгенге тормышыбызның яме, тотрыклылыгы, балаларның хезмәт сөючән, инсафлы булып үсүләре кебек әти-әни йогынтысына бәйле диюләре хак сүзләр. Гаиләдә булган мөхит, биредәге вазгыять, әти-әниләрнең барлык гадәтләре дә баланың хылкына да һәм әлбәттә аның тәрбиясенә дә йогынты ясый. Ислам дөньясында баланың тууыннан алып балиг булуына кадәр тәрбия, әдәп-әхлакка өйрәтү, гыйлем бирү процессы аерым бер урын алып тора. Айруча зур игътибар ата һәм аның тәрбиясенә бирелергә тиеш. Психологик күзлектән карасаң, идәге рухи атмосфера, ата-ана һәм бала арасындагы мөнәсәбәт, гаиләдәге гореф-гадәтләр баланың үз аңына һәм үз-үзен тотышына бик зур тәэсир ясый. Кечкенә Марат, Зәйнәп, Йосыф хезмәт белән тәрбияләнеп үсәләр. Әти-әнисенең максаты да балалардан җәмгыятькә файдалы, диненә, халкына яраклы, зыялы шәхесләр тәрбияләү. Безне кечкенәдән үстерделәр, әти-әниләрне хөрмәт итеп, тыңлап, тырыш булырга, һәм дә инде шуңа өстәмә дин буенча да яшәргә өйрәтәбез. Динне дә хөрмәт итәргә. Безгә әтибезне көтәйек инде теге эштән кайткан. Аннан соң гына инде кичкенәләр утырып ашый иде. Бездә дә андый бар инде. Шундый традициялар инде. Алар иң яхшы өйрәтү бит инде ул үзеңне тәрбияләү. Алар сиңа карап инде яшиләр. Бергә намазларга йөрибез, мәчетләргә. Даже үзләре теләп дә безнең арттан баралар. Без дә әз генә подсказка гына бирәбез.
Баланың ничә яшьтә булуына карамастан аны өйрәтергә һәм үрнәк күрсәтергә кирәк дигән фикердә гаилә башлыгы. Үрнәкне алар әти-әнидән ала. Шуңа да бар эшне бергәләп эшлиләр Гариповлар. Хуҗабикә Айсылу исә үз кызын гына түгел, тирә күршедәге балаларны җыеп, төрледән-төрле осталык дәресләре уздыра. Бакчада балалар үзләре утырткан кыяр, помидорлар, җиләк-җимешләр өлгергәч, алардан төрледән-төрле кайнатмалар ясыйлар. Әлбәттә бергәләп. Камыр ризыкларын пешерергә дә кичкенәдән үк өйрәнеп үсә. Без аларга үрнәк булырга тиеш. Мәсәлән, шул ук Рамадан бәйрәмен без зурлап тәбрикләп китәбез. Тортлар заказ биреп, уеннар, сабантуйлар оештырып, шулай дусларны чакырып, туганнарны чакырып, үткәреп җибәрәбез. Шулай ук һәр вакыт дуслар белән очрашабыз инде, ашарга утырганчы дога кылабыз, сөннәт буенча кулларны җуу, без аны аңлатабыз. Мәсәлән, кичен туган көндә булган бер егетнең туган көне булган, баштан ул аңлатты, мәсәлән, шул шәмне өргәч кабул буламы сезнең дугаларыгыз, или Аллаһтан сорагач кына монысын бөтенсе Аллаһтан сорарга кирәк дип кычкырып җибәрделәр. Шундый рәхәт булып китте. Чөнки ул бит шәм дуганы кабул итми, Аллаһ кына. Вот, шулай өйрәтәбез инде әкренләп. Әти кеше исә бакчада кайнашканда егетләрен дә алып чыга. Һәм әлбәттә бар эшне дә бисмилла сүзе белән башлыйлар. Шулай. Әти, так его. Кичкенәдән эшләсәләр, хөрмәтне сөеп, Фу. тырыш булып үсәләр инде. Кату. Бердә онтылмый инде шулай. Коръән аятләрендә һәм Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлламның хадисләрендә тәрбиячеләрнең вазифалары күрсәтелгән һәм тиешенчә үтәмәүләре өчен кисәтүләр ясалган. Балаларны тәрбияләү ул олы әманәт һәм аның җаваплылыгы бик зур. Ашарга утырганчы алар дога укыйлар, торганнан соң дога укыйлар, обязательно пешерүче апага рәхмәтләр әйтеп, берәр кеше читтән килә, исәнләшергә, шундый әйбергә өйрәтәбез инде без. Җәйләрен бакча эшләре белән мәшгилсәләр, кышын кар кириячәкләр ди Айсылу. Кичкенә Марат исә эшсез тора алмый. Балаларны кичкенәдән үк инсафлы, әдәпле, тәрбияле итү әти-әниләрнең җаваплы һәм изге бурычы. Үз-үзеңне тоту, аралашу күнекмәләре бирү гаиләдә балалар бакчасына башлана. Тәрбия ата-ананың зур осталыгы, тырышлыгы һәм түземлеген таләп итә торган дәвамлы эш. 2 яшькә кадәрге балалар күбесенчә гаиләдә тәрбияләнә. Димәк, әдәплелек кагыйдәләрдә өйдә әти-әни, әби-бабай тарафыннан өйрәтелә. Бу эш ата-аналардан зур тырышлык һәм сабырлык таләп итә. Моны Гариповлар бик яхшы белә.